Бер атна сизелмичә дә узып китте. Һәм без янә топ клип хит парадында күрештек. Аның алып баручысы мин Гөлүс Хабибрахманов. Бүген без җәй көне нәрсә эшләп өлгерергә кирәк дигән сорауга җавап эзләрбез. Бездән аерылмагыз. Позитив гаилә белән саубуллашыр мизгелләр килеп җитте. Ләйсән Гыймаева һәм Булат Байрамов хит парадтан төшеп калалар. Уңышлар теләп клипларының бер өлешен карап китик әле. Язмыш сукмагын, бырма юлларын, җиңел үтәргә кулга алып кулларын. Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп дәшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Җәйнең иң кызу айы июль булса, топ клип хит парадында иң кызу вакыт ул премьераны каршы алу. Игътибар экранга. Алтаңның иңсірілі йылдызын, я булмаса ушың ажыйып, бүләк ит миңа ай яктысын. Нурларга төренеп төннәрдә, синең өчен үзем балкырмын. Йылдыз бүләк итсәң әгәр дә, түшләремә алып кадармын. Синең өчен үзем балкырмын. Йылдыз бүләк итсәң әгәр дә, түшләремә алып кадармын. Син чынлап та миңа вәгъдә ит, хыялларымны да акларга, йөрәгеңдә миңа гомергә, хисләрең сүндерми сакларга. Нурларга төренеп төннәрдә, синең өчен үзем балкырмын. Йылдыз бүләк итсәң әгәр дә, түшләремә алып кадармын. Түгел күңел тик азыган, булгач булсын хисенең зурысы. Зур бүләк сөю дип атала, шул инде йылдызның нурлысы. Нурларга төренеп төннәрдә, синең өчен үзем балкырмын. Йылдыз бүләк итсәң әгәр дә, түшләремә алып кадармын. Нурларга төренеп төннәрдә, синең өчен үзем балкырмын. Йылдыз бүләк итсәң әгәр дә, түшләремә алып кадармын. Йылдызлар атылганын күргәнегез бармы? Алар һәр ел сайын август айында
күпләп атыла. Календар битләрендә дә билгеләп куегыз үзегезгә. Җәйге төнге күктә йолдызларга карап теләк теләргә дә онытмагыз. Күтәрелә томан, бишек жарасыман, ағыламын таңнар атқанында. Таңың таңыңнан жарам, туған яқының мұңын, шаңлап шешімелері ағанда. Болашағым илі, емлі инеш күлі, жиләклі аланым хуш исе. Туғайларын кезіп, суларыңда езіп, сені де гіне яшисің. Aqdolqanlar o'ynay, ko'ngil seynib to'ymay, tavga nurlar gulga sepilar. Tolqonlardan eshik, ko'zim yashil eshik, tog'im seni de senda tebiralar. Tolqonlardan eshik, ko'zim yashil eshik, tog'im seni de senda tebiralar. To'g'aylarim gezib, suvlarida ezib, senidagina yashaysiz. Senidagina yashaysiz. Senidagina yashaysiz. Иң шәп топ клиплар бар тик топ клип хит парадында. Киләсе клипны каршы алырга сез әзерме? Әзер булсагыз куеп җибәрәбез. Айгөл Миндиярова сезнең экраннарда. Хәерле көн. Мин эш буенча килгән идем. Сәмсез, сезгә менә монда. Рәхмәт. Миңа нәрсә әйткәннәрен колагың ишетәме? Көнләшү дигән яман шир җаннарыңны үтәме? Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул шитте булды дәшмә. Көнләшмә
Yok dileri butarma Şuşunday matur dünyаны Şitler bilen tutarma Kınılaşma sen kınılaşma Usalanı bir teşme Bir sözünü de dürüst tügel Uşitti buludu deşme Kınılaşma sen kınılaşma Usalanı bir teşme Bir sözünü de dürüst tügel Uşitti buludu deşme Dürüst bulmagan yalganlar Barısı da uydurma Mehabbetimni sündirme Ususingini tuydurma Kınılaşma sen kınılaşma Usalanı burdeşme Bir sözünü de dürüst tügel Uşitti buludu deşme Kınılaşma sen kınılaşma Usalanı burdeşme Bir sözünü de dürüst tügel Uşitti buludu deşme Bir sözünü de dürüst tügel Uşitti buludu deşme Uşitti buludu deşme Келесі жырлы гаилә Эльмира Гилфанова белән Рафил Җалалиевның буш вакытлары юк. Җәй аенда мөмкин кадәр сезонны яхшы итеп эшләп чыгарга, армыйча ялда итеп өлгерергә кирәк диялар. Әлбәттә, теләгең булса, вакытны һәр нәрсәгә дә табып була дигән фикердә бу гаилә. Әйдәгез, аларның клипларын да карауга күчик. Aşulanma Qoy vaqtda ağlamasam Sening bilan bir qozonda qoynamasam Qarshi aytib xatiringni qoldirganda Yo'q so'zi bilan yuragingni yondirganda Aşulanma yo'qotilma bag'rimni Aşulanma yo'qoltma seni qadringni Aşulanma sabr bo'lsak uzar barda Aşulanib yara salmağa aziz canıga Aşulanma Arısan da minden bir gün Minim kebek Ağlay olmaz seni bir gün Yarlarından şitke taşa koyşak ağım Minim de bit bulgalıdır şundi şağım Aşulanma yo'qotilma bag'rimni Aşulanma yo'qoltma seni qadringni Aşulanma sabr bo'lsa o'zar
Ачуланыма Кешірейік біз ялғышыларыны Ялғышыларысыз Yazık bulma yazmışlarını Bu dünyanın Konakları sinden inden Aşu aşar Üzgelen bizgen ige Aşularıma Aşularıma Yok edilmeden Aşulanıma Yolladıma seni kaderini Aşulanıma Sabır bulsa uzar barda Aşulanım Yara salma aziz canıma Aşulanım Yara salma aziz canıma Жыршы Рафис Калимуллинның «Қабат туам» жырына төшерелгән клибы зур популярлык алып килә. Топ клип хит парадында да сезнең тавышлар ярдәмендә югары баскычларны яулый. Алга таба да шулай дәвам итегез. Ә без җырчыны каршы алыйк. Хыялымда көтәм сине хыялымда Күптән инде булмасаң да яннарымда Кабат яшәү көче табып Упкыннардан читкә чабып Тормыштан тәм сөю табып Кабат туам Бер гомергә İki yazmış sıyar ele Kara günler uzar ele Uzar ele Ak balıkları olup gider Üzü bilen Min sinsizde Sıyısızda Yaşay bilen Ak balıklar olup gider Belem Yaşın nerede? Yaşnap yaşar Kışta barman Kıyalardan Bәхет жырын Min жырылармын Сағыш сарған Көйіп янған Үткенлерге Ныққа қоям Язбар бирер Назбар белем Қабат туам Бәхет эзләп Очкан былбыл Аның әле Жырланасы жырлары бар Язлары бар, жәйләре бар
Җырчы кеше җәй көне нишли? Сабан туйларда, мәҗлесләрдә чыгыш ясый. Яңа сезонга әзерләнә. Салават Миңнеханов белән Гүзәлем һәр вакыттагыча актив тормыш алып бара. Яңа җырлар әзерлиләр һәм озакламый тамашачыга да тәкъдим итәрләр. Күпләр яратып өлгергән әнием җырын сез хәзер экраннарда күрә һәм ишетә аласыз. Кояштай көләм, син елмайганда, күңелем елмая. Син моңайганда, җаным моңая. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Аллаһка рәхмәт, әнием барга, мин әни кызчык, әни син барда. Озын гомерләр сорыйм Раббымнан, әнкәй мин сине эзләп яратам. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Җырчы Аида җәй көне кичке учак янында утырып өлгерә, күрегез дип борчыла. Чөнки үзенең әлеге вакыты җитми икән. Шул учакта бәрәңге яки шашлык пешереп ашарга да тәкъдим итә җырчы. Аида, киңәшләреңне истә тотырга тырышырбыз.
Иң актуаль яңалыкларны, карамый калган тапшыруларны безнең социаль челтәрләрдә һәм teamtv.tatar сайтында карап бара аласыз. Онытмас өчен язылып куегыз. Единственный человек, которому можно доверять все свои секреты, это муж. Он никому не расскажет. Он ведь даже не слушал. Міне бүгін болса соңға қалмасаң ярамайды деймісің, а? Неше мәртәбә язлар үтелгән, неше ялгышып күңел кителгән. Дәшәмен сиңа, дәшәм иргәле, күрешмәдек соң, нигә иртәрәк? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Күпме гомерләр заяга үткән, кире кайтарып, булса икән. Ник яннарыма сыңарып килде, ник күренмәдең, син кайда идең? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Туялмый сине, Күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. TeamTV телеканалында топ-клип хит парадын дәвам итәбез. Яш позитив җырчы Алия Мубаракова үз тамашачысына зур бүләк әзерли. Ә мин аны эксклюзив рәвештә сезгә җиткерәм. Тиздән Алия кем беләндер дуэт яздырачак. Бу премьераны көткән арада Алияның әйдә бергә җырын тыңлый торабыз. Сәләмәтурым. Без синең белән инде күптән таныш. Һәм мин сине алып барасым килә
миңа булган бик якын җиргә. Анда шундый рәхәт. Минем күңелләрем тула. Анда мин всегда позитивта энергия җыям. Һәм мин сине таныштырасым килә үземнең якын булган дусларым белән. Киттекме? Киттек. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Менә шушы урын инде ул. Сизәсеңме? Нинди һава монда. Менә булары минем дусларым. Менә монсы Ракель, Фердинанд, Митхун. Әйтегезче, кемнәр тапкан, кемнәр уйлап чыгарган. Моңлы итеп шаралар шаралау шигырене кигә салган. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Күңелләрең бер толса да, шатлыкларың күп булса да, җырлагыз сез, әй дусларым, булганда җыр дөньяда. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Әйдә бергә, әйдә бергә җырлыйбыз. Әйдә бергә бирибез җырларны чын йөрәктән. Дуслар, әле сез су күреп өлгердегезме? Җәйне бит нәкъ менә шуның өчен көтәләр күпләр. Кыскасы, вакытны узак сузмыйча, бу эшне эшләп куегыз. Ә безнең топ-клип тапшыруын киләсе җырчы дәвам итә. Язлар көтәм ихлас күңелемнән, саф мәхәббәт килсен яңадан.
Уйланамын, юқсынамын сені, бір күнім yok еске алмаған. Үмітсінімей астамшысы кебек, Йөрәгімә тамай ул яра. Ялгыз жаным сенсіз яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Үмітсінімей астамшысы кебек, Йөрәгімә тамай ул яра. Ялгыз жаным сенсіз яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Ишет мине йөрәк тибешемне, Өзмә жаным сызганы бәгырене. Көтәм сине нурлы йөзләреңне, Назга күмші йөрәк түремене. Өметсенмей астамшысы кебек, Йөрәгемә тамай ул яра. Ялгыз жаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Әллә инде күзләр жаннарымда, Сары яфрак гомер юлымда. Наслы язлар көтә күңел кәем, Уйларымда синең турыңда. Өметсенмей астамшысы кебек, Йөрәгемә тамай ул яра. Ялгыз жаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Өметсенмей астамшысы кебек, Йөрәгемә тамай ул яра. Ялгыз жаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Жәй көне қарлыған яфрағы біле шәй ішіп үлгерергә кирәк. Әлі бір лайфхак та әйтәм. Шул қарлыған яфрагын туңдыргычка куеп саклап була. Аннан соң инде кыш буе җәйне сагынып, тәмле қарлыганлы шәй эчәрсез. Без хит-парадка әйләнеп кайтыйк. Чиратта Динара Сәйдбатталова. Күзін юмып қабат иске ала. Әни құлы салған ұл ашларны. Сағыш тулы күзлер қатқа тоқай. Күз яшьләре тамалған хатларына. Аяз көндә дулый ярсыйда.
Salqın jilli jаны üşüter. Terezege qara şit şirlerde. Yetim жаннар үйден haber küter. Çıksın diye kıyaş zenger kökte. Adımların sanap yol boyluydu. Әди қойда диye нәни бала. Қойшан қойда ул deyip сырыйды. Ayaz күнде дулы ярсыйды. Salqın jilli жаны üşüter. Terezege qara şit şirlerde. Yetim жаннар үйден haber küter. Terezege qara şit şirlerde. Yetim жаннар үйден haber küter. Yetim жаннар үйден haber küter. Җиңүчене экраннарда күрсәткәнче, башта барлык катнашучыларны искә төшерик. Nurlarga türünüp tünlerde Senin üçün özüm bakırman Yıldız bule gitsen eğer de Tuşlarıma alıp kadarman Dağlayım dağlarına jaran, doğan yakılan mulan. Şanlap şişmeleri ağanda. Kınılaşma sen kınılaşma, usalanı bir teşme. Bir sözünü de dürüst tugel, uşitti buldu deşme. Kınılaşma sen kınılaşma, usalanı bir teşme. Bir sözünü de dürüst tugel, uşitti buldu deşme. Aşılarıma yok katilime beberimle Aşılarıma yok altıma seni kaderime Aşılarıma sabır bulsa gozar barda Aşılarını yara salmağa siz canığa Bir gömürge iki yazmış sıyar ele Kara tünler uzar ele Uzar
да сен барым болсаң иделе гөмүрлүк ярым туй алмый сени көрүп көзлөрүм бетерлик түгел әйтер сүзлөрүм Моңдар яшы ağlara minим көңілім түрінен достар бірге жарылық әлі жырларым шаны еректен Үміт сынымы астамшысы кібір Yüreğime tamay yol yara Yalğız canım sensiz yaşay almayım Sağışlarga sen meni salma Ayaz günde dolu yarsıda Salgın jille canı üşüde Шарапжан жай күні барлық ішке де үлгірі. Бақшасы оның шиста, бик зор бақша инде аның яшелчәләре үсә. Әнә үзе дә су буенда әйбәт итеп ял итәргә җитешкән. Яңа җыр яздырып, клип та төшергән. Димәк, хәзер Шарапҗанны тыңлыйбыз. Ой, йөрәгем, шул йөрәгемә сердце булмады. Зачем йөрәкне сен минем акылдавал, ләкин кычакларга рөхсәтеңне син не давал. Синең бөюдән башымда минем суета, күңелем сиңа тарта. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә. Ой, кил син яныма, авызыңны папитим, йөрәгемне ачып, любовь морковь сиңа айтим. Синең белләрең менә ичмасам аппарат, сине күрсәм мин бик рат. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем Минем мыегым синең карашыңны урлый, сиңа иркәләнәм, песиккә мырлый. Синең яныңда онытыла хәтта хандрус, тагыз калиус, неврус, калирус, варикус, пантилус. Ой, йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә. Бүгінге шулар иде дуслар. Сіз иң шәп клиплар жиылған топ клип хит парадын қарадыңыз. Аның алып барушысы мин Гөлүс Хабибрахманов булдым. Сезгә күңелле җәйләр теләп, сау булашам.